Подойди, пожалуйста. Без чыгарга мәҗбүр булдык. Ник дип әйтсәгез, Советлар Союзы вакытында, Коммунистлар партиясе вакытында 58 маддә бар иде. Шушы маддә нигезендә теләсәң кемне төрмәгә утырту мөмкинлеге бирәдер ул 58 маддә. Бүгенге көндә ул маддә урынына 282 маддә барлыкка килде. Һәм шул маддә нигезендә шулай ук 37 елдагы кебек үк урамнан барган кешене дә тотып алып төрмәгә утыртырга мөмкинлек бирә. Без аның белән риза түгел, менә шушы язмышка дучар булды безнең Рәфис тә инде. Нәрсә таләп итәсез бүген? Без таләп итәбез нәрсәне? Менә шушы маддә нигезендә кешене гаепсезгә кулга алып төрмәгә утыртудан баш тартырга вакыт. Без аның белән риза түгел. Менә сезнең фикерегезчә, кем ул Рафис Кашапов? Минем фикеремчә, Рафис Кашапов гади генә бер татар кешесе, әмма ләкин ул милләтче, үзенең милләтен якларга тырыша торган кеше. Әмма ләкин бүгенге көндә аның фаҗигасы шул, әгәр дә Рәсәй күләмендә әйтелгән икән, бу илдә бер генә милләт тә бер генә дин калырга тиеш дип әйтелгән икән, менә Рафис Кашапов аның белән риза түгел. Ник дип әйтсәгез, аның белән без татарлар һәм татарларга түгел, башка милләтләрдә риза түгелләр дип уйлыйм мин. Бу Рәсәйдәге бүгенге көндәге режимга ничек тә туры килми ахыры дип уйлыйм мин аны. Менә шуңа күрә Рафис Кашаповны да, Фәүзия Бәйрәмовны да эзәрлеклиләр. Менә әйтегез әле, Рафис Кашаповны сез яклап чыктыгыз бит инде. Әйе. Рафис Кашапов татар милләте өчен нәрсә эшләде ул? Рафис Кашапов татар милләте өчен эшләгән эшне мин бүгенге көндә бер минут эчендә әйтеп бетерә алмыйм. Ул бик күп нәрсәне эшләде. Мин шунысын гына әйтим инде. Менә бүгенге көндә Болгар, Аллаһы теләсә, ул безнең ЮНЕСКО карамагына алыначак. Әмма ләкин беренче булып Болгарга үзенең акчасына автобус алып, шушы автобусга яшен утыртып, шунда йөртүче һәм йөрүче булды Рафис Кашапов. Ә калганнарын мин әйтеп тә торам. Аны ничә мәртәбә бит инде хакимгә тарттылар. Аны бит инде менә бу гафу итегез, юләрләр йортына кертеп утыртып, шунда синделәр дип әйтергә тырыштылар. Менә күпме ул кеше өстеннән шуның хәле газап чиктерергә була инде. Сез аның белән элемтәгә кердегезме? Хәзерге вакытта ул кайда икән? Бүгенге көндә мин аның белән турыдан-туры элемтәдә торам дип мактана алмыйм. Әмма ләкин аның бүгенге көндә кулга алынуын мин аны беләм. Һәм ул менә бу теге тикшерүчеләр Мәскәүнекеме, безнекеме, белмим инде кем карамагында, алар карамагында анардан сорау алалар. Шунысын мин беләм. Ә менә бүгенге пикет белән сез Рафис Кашаповны иреккә чыгаруга ярдәм итә алабыз дип өметләнәсезме? Без моңа 100% гарантия бирә алмыйбыз. Әмма ләкин без үзебезнең мөнәсәбәтебезне белгертәбез. Һәм без белгертергә тиешбез дә. Ник дип әйтсәгез, бу илдә күптән инде гражданский общество дигән нәрсә барлыкка килергә тиеш. Менә шушының башы гына булса да без риза. Аның бөтен гөнаһы шунда, ул хәзер интернетта 5 статья язылган, 5 статья. Шул 5 статьяның берсендә дә бер ялган юк. Хакыйкатьне язган өчен аны шул хәзер милләтара низаг куптарасы дип. Статьялары нинди темада иде? Ике йөз сиксән бер, ике йөз сиксән икенче статьяның беренче Интернетта бүлеге. язган статьялары, нәрсә дип язган? Мәкаләләре. Украина һәм Крым азат булачак дигән бер статьясы. Икенчесе, Гитлер Данциг, Путин Донецк дигән. Тагын, безнең, татар халкы һәм башка халыкларга, төрки халыкларга азатлык кирәк дип. Шул Шуңа карап гаеплиләр дип әйтергә теләйсез. Бөтен теләмим мин аның менә шушында аның статьялары язылган. Шул өч-дүрт статья өчен, интернет язылган статьялар өчен миндә аларның исемлеге бар. Аңа гаеп игълан иткән карар бар миндә.